Assalamu алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Тәкъдиргә иман тапшыруын дәвам итәбез. Һәм бүген, әлбәттә, без сезнең белән тагын да зуррак тема турында сөйләшеп үтәрбез. Тәкъдиргә иман ислам диненең мәҗбүри шарты булып торамы? Беренче көндә без сезнең белән иман кәлимәләрен санап киткән идек. Шуңа күрә әлеге сорауга җавапны бер яклы гына, җиңел генә бирергә мөмкин. Әйе, ул ислам диненең мәҗбүри шарты булып тора. Тәкъдиргә иман Аллаһыга ышануның бер өлеше ул. Бу иманның мәҗбүри шарты. Без инде санап киткән Аллаһка ышану, фәрештәләргә ышану. Алар арасында әлбәттә мәҗбүри булган ышану, тәкъдиргә ышану да бар. Без анысының белән яхшысы да, яманы да Аллаһтан булуына ышану дип карап киттек. Шуңа күрә язмышка ышануны инкар итүче кеше динле булып санала алмый. Изге Коръән аятларында бу тәкъдирнең Аллаһы Тәгалә тарафыннан нигезләнгән ихтияр булуы берничә тапкыр искә алына. Әйдәгез аларны карап китик. Гаип очкычлары аңарда гына ки. Аңардан башка буларны беркем дә белми. Корыда һәм диңгездә булганны ул гына белә. Ул белмичә бер генә яфрак та төшми. Җир караңгылыгындагы орлык бөртеге дә, яшь яки коры һәр нәрсә дә ап-ачык бер китапта, Лаухул Махфузда теркәлгән. Әл-Ан'ам сүрәсе 59-нчы аят. Шулай ук Раббыбыз Коръәни Кәримдә булай дип әйтә: "Әйт, я Расулым, безгә Аллаһының язганыннан башка асылда бер ни дә килмәс. Ул безнең яклаучыбыз, ярдәмчебез һәм идарә итүчебез. Мөэминнәр Аллаһка гына тәвәккәл итсен һәм һәр мәсьәләдә аңа гына таянып, бөтен эшләрен аңа тапшырсыннар." Әт-Тәүбә сүрәсе 51-нче аят. Шулай ук Раббыбыз Коръәни Кәримдә булай дип әйтә: "Җирдә дә, үзегездә булган һәр бәла без аны барлыкка китергәнче үк Лаухул Махфузда кебек бер китапта язылып куелган. Һичшиксез, бу Аллаһ өчен бик җиңел. Сездән үтеп киткәннәргә, ягъни дөнья мөмкинлекләренә кайгырмавыгыз, аның сезгә биргән нигъмәт тулы нәрсәләренә азыныр дәрәҗәдә сөенмәвегез өчен эшләнде. Чөнки һәр нәрсәнең тәкъдир белән булганын белүегез һәр кыенлыкта сезгә юаныч бирәчәк. Аллаһ мактанчык тәкәббәрне сөйми." Әл-Хадид сүрәсе 22-23 аятлар. Шулай ук Раббыбыз Коръәни Кәримдә булай дип әйтә: "Һичшиксез, үлеләрне без генә терелтәчәкбез. Алар элек кылган нәрсәләрне дә, эзләрне дә яза барабыз. Без аларның гамәлләреннән үткән һәм киләсе һәр нәрсәне ап-ачык һәм бөтен китапларның үзенә бәйле бер имамда, Лаухул Махфузда санап теркәдек." Ясин сүрәсе 12-нче аят. Шулай ук Раббыбыз Аллаһы Тәгалә булай дип әйтә: "Аллаһ һәр бер хатынның һәм ана хайванның йөкле булып йөрткән нәрсәсе, ир җенесе яки хатын-кыз җенесе, тулы, кимчелекле, матурлык, ямсызлы, буйсын кебек сыйфатлардан ни булачагын, карыннарының күпмегә кысылганын һәм күпмегә артканын белә. Аның хузурында һәр нәрсә үлчәүле." Әр-Рагд сүрәсе 8-нче аят. Раббыбыз шулай Коръәни Кәримдә булай дип әйтә: "И Расулым, һәм өммәтеңдә булган һәр кем, Аллаһның күктә һәм җирдә булган нәрсәләрне белгәнен белмәдеңме әллә? Сез кылган, кылачак бер генә нәрсә дә аннан яшерен кала алмый. Һичшиксез, бу китапта, ягъни Лаухул Махфузда теркәлеп куелган. Һичшиксез, бу Аллаһ өчен җиңел." Әл-Хаж сүрәсе 70-нче аят. Барлык бу һәм башка аятлар да Аллаһы Тәгалә тарафыннан инде мәхлуклар яратылганчы әйтелгән диләр. Һәм бу бик табигый да, чөнки Аллаһы Тәгалә бөтен нәрсәне кылычлый. Моны кабул итмәү
Аллаһы Тәгаләгә нинди дә булса шикләүләр яки нәрсәне дә булса белмәүне терки. Ләкин бу дөрес түгел. Аллаһы Тәгалә һәрбер кимчелекләрдән пак. Әгәр тәкъдир булмаса, һәм Аллаһы Тәгалә кешенең кылган гамәлләрен кеше ул гамәлне эшләгәннән соң гына белсә, бу аның шиклелеген һәм камил булмавын аңлатыр иде. Әмма әйткәнебезчә, Аллаһы Тәгалә һәрбер кимчелекләрдән пак. Аллаһы Тәгалә бөтен нәрсәне белә. Үткән хәлләр, бүгенгесе, киләчәге, ашыктан ашык яки яшерен рәвештәме, барысы да Аллаһы Тәгаләгә мәгълүм һәм аның өчен яшерен бер нәрсә дә юк. Тәкъдирне инкар итү Аллаһы Тәгаләнең бөеклеген һәм кодрәтен аңламау дигән сүз. Мәрхәмәтле Аллаһы Тәгалә мондый язмыштан әлбәттә барыбызны да сакласа иде. Бүгенгә менә шулар. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.